Ташты сәлам дуслар иптәшләр. Сез яратып карый торган TMTV каналында яшьлек тавышы тапшыруы старт ала. Аның алып баручысы мин Гүзәл Салаватова. Музыкаль сәяхәтне бергәләп башлап җибәрәбез. Ниһаять, хәзер барыбыз да көтеп алган премьераны беләчәкбез. Яңа клипка бергәләп бәя бирик. Тамашачыларны җәлеп итәрдәй клип төшерер өчен нишләргә кирәк дип уйлыйсыз? Бу сорауга җавап табу өчен Римма Сафиуллинаның клибын карап үтик. Игътибар экраннарга.
çıktın yollarıma, tatlı uylar bulup uraldım, bәхет тауларына алып менгәч, бураннарга кереп югалдым. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып бара. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып бара. Бураннарга кереп барам инде, сине эзләп табам барыбер. Күз алдымнан син югалгач кына, аңладым сөю кадерен. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып бара. Бәхет тауларында көтеп торам, бер адашып килеп чыккана, өстә ялкын янган йөрәгемә, сүнмәс өчен сөю утыма. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып бара. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып бара. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып бара. Бәхет тауыгын чакырып бара. Бәхет тауыгын чакырып Мәхәббәт, сөю. Нинди матур сүзләр. Тик алар кайчак җавапсыз да була. Илшат Хамадиев нәкъ шундый вакыйга турында җырлар. Бергәләп карыйбыз.
Әлфия, Алмас. Uzun sözün kıskası. Böyle. Şu verse o. Koya. Marcel, haydi hal итәбез моны. Marcel, benim tanışlarım var, haydi hal итәбез. Барып кайтам. Өкпелету жеңіл, кешіруі ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Айрылулар жеңіл, қауышулар ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргеш, жанарны киміргеш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, kanatlar kayrılgaş, sen mine, men sina bir kim tügel. Жеңіл, туғырлық ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Алдаулары жеңіл, шандыру ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргеш, жанарны киміргеш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, kanatlar kayrılgaş, sen mine, men sina bir kim tügel. Aralar üzülgen, ümitler kesilgen, yaşların tükengen, hislerin üzülgen. Hıyalını jimirgeş, janlarını kimirgeş, sen mine, men sina bir kim tügel. Yollarda ayrılgaş, kanatlar kayrılgaş, sen mine, men sina bir kim tügel. Yollarda ayrılgaş, kanatlar kayrılgaş, sen mine, men sina bir kim tügel. Paradımızın kilesi baskışında siz hem biz yaratkan Valerий Nazarov. Sözünü sina tapşırabız Valerий. Biz ise klipni rəxətlənib qarıyız. Rəhim itigiz. Телефонда сенің жетті дауы, іш бітмей көрісулер сирә. Эшләрімні ташладым да ұштым, янарыңа мені кеткен йөрәк. Йөрәк, әти йөрәге, бик кеткен менәр өчен. Тормыш бастышлары, барган сайын кирәк икән, яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма,
Тормыш баскычлары барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Яхшы кеше булсын иде диеп, тәрбияләп үстергән улым. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, әти йөрәге, бик теккән менә өчен. Тормыш баскычлары барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Әти йөрәге, бик теккән менә өчен. Тормыш баскычлары барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Яшь, талантлы, моңлы тавыш иясе Элина Нишева бу атнада да безне үзенең иҗат җимеше белән сөендерә. Әйдәгез әле клипка бергәләп бәя бирик, дуслар.
каршы алыгыз. Музыкаль офыкта талант иясе Илдар Идиятуллин. Әйдәгез, барлык тормыш мәшәкатьләрен онытып, рәхәтләнеп бер моңланып алыйк әле. Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Дуслар, сез безнең социаль челтәрләргә язылдыгызмы әле? Telegram, ВКонтакте, рәсми сайтыбыз нәкъ менә сезнең өчен эшләп килә. Сез социаль челтәрләргә язылган арада Илнур Юламановның клибын карап узыйк әле. Чынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң теләмәсәң дә мине оныталмасын. Не бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кыслалардан кайда кышлаганың, күрсәттем мин хәзер алырга.
ачу йөрүтмим Көчле булып калдым хәзер мин Җырым белән кайнар хисем Таулар җимерергә әзер мин Онытмада, суытмада Ике йөрәк арасын Җаннардагы сагышларны Бәхет нурлы капласын Уфта димә, юкта димә Язмыштан узалмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Мине оныталмасын Гомернең узганын үсеп, буйга җиткән балаларга карагач кына беләбез. Килешәсездер. Бер-береңә булышып, хөрмәт итеп яшәүләрдән дә рәхәт нәрсә юк бит ул. Нәкъ менә бу сүзләргә дәлил булырлык Эльвир Габдуллинның клибын карап үзик әле. Ошып, тагы бер көн җитте бит, әллә ялтып кайтабыз эш беткәчтән алды. Нинди юл йорты инде ул? Ул да эш биткән. Ярар, аларса балыкка киттем. Чакларда онытабыз хисләрне Икебез ике почмакта уздырабыз кичләрне Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә Şəbiz arada uyutuman Tatlı balda başı kibik Oynar şey salkın sıman Limatur aylı kişler Birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Siyulerde Яшик узмасын ялгыз кишеләр булсын бары араларда сөюле кайнар хисләр шундый матур айлы кишләр бергә юлдыз санарлык юкка узмасын гомерләр
дуслар, тапшыруыбыз әкренләп кенә ахырына да якынлашты. Нәкъ менә шушы урында бүгенге клипларны янәдән искә төшереп узарга тәкъдим итәм. Киттек. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсин. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менәр өчен. Тормыш бастышлары барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең аңгыл ачышлары. Күпме еллар үткәндә, яшәрмә хисләрем, сөнсез мине аңласын, синең саф йөрәгең. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Онытма да, сылытма да ике йөрәк арасын. Җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык. Юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Буын бик максатчан. Шулай ук алар бик шибәр һәм сәләтле дә. Нәкъ шундыйлар арасында киләсе җырчыбыз Эдуарда Магдиева да бар. Бергәләп каршы алыйк. Өшегән йөзләрем яз булып эреттең, син миннән аз тула, сулы
җиңүчене чын күңелдән котлыйбыз һәм барлык хит-парад катнашучыларына да алга таба уңышлар телибез. Сезнең белән тапшыру дәвамында мин Гүзәл Салаватова булдым. Киләсе атнада да яшьлек тавышы тапшыруын карамый калмагыз. Сау булыгыз, дуслар!